Фирдус, нисәгә бу миллилек, нисәгә бу татар теле? Менә әйдә урысча җырлыйк, Мәскәү дәрәҗәсенә менербез, Россия дәрәҗәсенә үсербез, федеральный уровеньга китербез. Нисәгә бу татарлык дип әйтүчеләр бармы? Коллегалар арасында юк. Бер зур гына начальникның малае миңа бер язган иде. Син и туган тел, и матур телне җырлап җөрмә. Ул синең җырың түгел, аны Филюска кире җырласын. Үзеңнекен җырла дип инде. Bu sizler bitmedi o bana tek. Urusça җырлап. Нинди җавап кайтардыңыз шул кешегә? Сүгенеп. Тишеңне ярат дидем дә. Потому что мен монда җавап кайтара алмыйм. Bu senin kanda. Бәлкем бу минем канда, бәлкем мен дөрес җавап бирмәмендер. Нигә мин туган телне җырламаска тиеш? Ничек инде? Атсыз тир кызык кына. Может, миңа бер нидән генә барга? Минем хукукым бар, мен авылдан кемнеңдер сүзен тыңларга килмәде. Мен бер ни дә законны бозмыйм. Шуңа күрә үзем беләм мин нәрсә җырларга. Менә монда чыгып, әгәр инде килде киретмәгән сүгенә торган җыр җырласаң, менә мин аны аңларым. Менә әйтерләр, Фирдус, инде син бит авыл егете, нигәсен син дип. Шуңа күрә киләчәгебез матур булсын, ничек кенә булса да, ябышып кына булса да, без телебезне сакларга тиеш. Киләчәктә бу безнең проблемага әйләнмәсен иде. Ул мин һәрвакыт әйтәм, теге илдә татарча сөйләшергә кирәк. Гаилә диләр һаман. Гаилә дигән калмый. Менә мин килешәм аның белән дә. Җәмәгать. Менә без мин дә хатынны да татарча сөйләшәбез. Но минем улым урысча сөйләшә. Чөнки аны өйрәтәләр урысча. Бусы бер. Чөнки мондагы җәмгыять татарча сөйләшмәй. Әйе, без татарча сөйләшәбез, без авылда үстек. Без бит авыл, бөтенесе татарча сөйләште. Димәк, мин шуны гына әйтәм. Телнең бетүе, авыл беттеме? Тел бетте. Менә мин аны һәрвакытта да, менә мин аны әйтәм. Зур шәһәр телне алып каламый. Күпме генә, менә һәрбер адым сайын татар гимназия ясасыннар. Җәмгыятьтән тора.